Рамазан айы biz инде ураза ай дип әйтәбез. Ул әлбәттә Рамазанда фарыз уразасы килә. Әмма ләкин Рамазан ул ураза гына түгел. Ул изгелекләр айы. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә менә шушы 12 айда бераз гына шушы 11 ай дөнья куганнан соң biraz гына тукталып, biraz гына уйланып, фикерләү өчен, әзрәк кенә үзеңнең тормышыңны төзәтү өчен, гынах хаталардан пакланып, тәүбә итү өчен Аллаһ Тәгалә безгә шушы Рамазан аен бирде. Һәм әлбәттә Рамазанга җиде безгә менә шушы төзәлергә, яңарырга, чистарынырга, пакланырга ярдәм итә торган гамәлләрне. Әлбәттә, ураза тоту ул бик зур этәргеч. Чөнки тамак тук булганда йоклыйсы килә, тамак тук булганда күңел бәгыр кызганычка каршы ката. Шуңа күрә кеше Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен шушы нәфис ризалыгын калдырып, чөнки нәфиснең ашыйсы килә, ул Аллаһ ризалыгы өчен ризыктан, ичемлектән тыела, нәфисен тыя, зикр тәсбихын әйтә, дугасын кыла, намазын укый, һәм менә шушы Коръән укый бик күп итеп. Менә асылда инде Рамазан айы безгә чистарынып, пакланып, тормышыбызны төзәтеп, дәвам итәргә бер этәргеч булып тора. Шуңа күрә без мөселманнар аны ничектер авырыксынып түгел, тагын Рамазан җитә, бер нәрсә эшләргә ярамый, ни бәйрәм итеп булмый, ни кайдыр юбилейга барасың бар иде, барып булмый, алай түгел. Ул Аллаһның бүләге итеп кабул итәргә кирәк. Чөнки бу айда күпме синең кылып та кабул булмаган дугаларың кабул була. Бу айда күпме синең ирешәм дип ирешми калган максатларың ачыла Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә бу дөньяда, бу айда безгә күбрәк игътибарны шушы изге гамәлләргә юнәлтергә кирәк. Ураза бит инде үзе тыелу дигән сүз. Ураза ул тыелу дигән сүз. Бездә халык аны кызганычка каршы, бездә ураза тотуның ул башлангыч менә әйтик баскычы гына, беренче баскычында гына. Без әгәр дә китапта язылганча таң беленгәннән алып кояш байганчыга кадәр ашау, эчү, җинси мөнәсәбәттән тыелсак, менә безнең ураза дибез. Ләкин пәйгамбәребез уразасы, пәйгамбәрләрнең уразалары алай булмады. Алар Аллаһ Тәгаләнең ачуына һәм газабына китерә торган бөтен нәрсәдән ураза тоттылар. Нинди файда, әгәр дә син Рамазанның көндезендә ипидән һәм судан тыелсаң, төне буе гайбәт сөйләп, кеше ташап, кеше алдап, кеше белән ачуланышып, әшәкеләнеп йөрсәң, аның файдасы калмый. Шуңа күрә Рамазан ул безне ураза өйрәтә харамнардан тыелырга, яман эшләрдән. Пәйгамбәрбез әйтте, әгәр дә кеше ялган сөйләүеннән тыелмаса, дорфалыгын калдырмаса, ягъни кешеләр белән әйткәләшеп, тәңгә дә кычкыра, хатынына да кычкыра, баласына да кычкыра, күршесе белән дә әйткәләшә, ягъни дорфа, әдәпсезлеген калдырмаса, аның Аллаһка ризык һәм ишемлеген калдыруы кирәкми ди. Шуңа күрә ураза ул бөтен әшәкелекләрдән тыелу. Ул безне өйрәтә шуңа. Аның максаты да шунда.